Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Узак еллар көтелгән юл тиздән тантаналы рәвештә ачылачак. Күп балалы подсолнухи бистәсендә нинди эшләр калып бара? Чаллы парк һәм скверларын тышкан толпаннарга каршы эшкәртә башлаячаклар. Эшләр кайчан төгәлләнергә тиеш? Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгын билгеләп үтәргә әзерләнәләр. Яр Чаллыдан нинди чаралар көтелә? Подсолнухи поселогындагы яңа салынган юлдан машиналар күптән йөри башлады. Әмма ул әлегә тантаналы рәвештә ачылмаган. Эшләрне тәмамлап, аны июнь аенда рәсми рәвештә кулланышка тапшырырга ниятлиләр. Исегезгә төшерәбез. Җирле халык әлеге юлны бик озак көтте. Хәтта поселокта инфраструктура булмавына зарланып, ил башлыгына ук видео мөрәҗәгать белән чыктылар. Татарстан президенты әлеге сорауны кыска вакыт эчендә хәл итте. Хәзер күп баллы поселокта нинди эшләр калып бара? Лилия Хәбибҗанова сюжетында. Машиностроительная урамынан подсолнухи урамына кадәр эшләр кайный. Биредә тротуар ясый башлаганнар, юл билгеләре тәртипкә китерелә, яңгыр суларын агызу өчен канау казыйлар. Хәзерге вакытта инде менә бу су аксын өчен откослар эшлибез инде, менә бу кувейт дип атала инде. Потом моның мин эшләгәннән соң өстеннән соң Чернозем барачак. И потом үлән чәчәләр инде. Мотор булып, чтоб не смывало инде грунтны. Юлны рәсми рәвештә июнь аенда тапшырырга планлаштыралар. Шул вакытта ук юл читендәге утларны да кабызачаклар. Якын арада видеокамераларда урнаштырырга ниятлиләр. Чөнки күп кенә машина йөртүчеләр әлеге юлда зур тизлек белән йөри. Хотелось бы еще обратить внимание жителей, которые передвигаются не наши, а рядом проезжающие, то есть транзитом. Все-таки знаки 40, тут дети. Большое количество детей. Төп юлдан тыш әкренләп урам юлларын да ясарга ниятлиләр. Әҗмәкәй авыл җирлеге башлыгы әйтүенчә, транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгы юл төзелеше проекты өстендә эшли. Ясарга тиешле проект юлларны ясау буенча инде. И шул проектка шушы бөтен урамнар керергә тиеш. 30 елга хәтле. И безнең иң беренче очракта ул программа буенча подсолнухтагы урамнар керергә тиеш. 25 елга хәтле. Иң беренче чиратта җиңүнең 40 еллыгы һәм хирург Шәкүров урамнары юллары тәртипкә китереләчәк. Моннан тыш проект кысаларында машиностроительная урамы бөҗрасыннан башлап Илбухтина авылына кадәр зур юлда төзергә планлаштыралар. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар. Чаллы парк һәм скверларын тышкан толпаннарга каршы эшкәртә башлаячаклар. Сидоровка яр буе ГЭС бистәсендәге шәһәрнең ял һәм мәдәният паркларында эшләр май бәйрәмнәренә кадәр төгәлләнергә тиеш. Тулырак Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Язгы кояш карау белән әкренләп толпаннар уяна башлады. Беренче тапкыр кан эчүчеләрне инде апрель башында күрергә була иде. Чаллының баш санитар табибы әйтүенчә, хәзер толпан һәм тышканнарның аеруча активлашкан чагы. Была зима довольно мягкая, многоснежная, и получилось так, что мусовидные грызуны дали большое потомство. Поэтому, прежде чем начать клещевые обработки, будет проводиться дератизационная против мусовидных грызуны, и будет проводиться, естественно, обработка клещей. Толпан тышканнарга каршы эшкәртү эшләре Чаллының барлык иҗтимагый киңлекләрендә үтәчәк. Шәһәр мэре озакламаска эшкә ботнада керешергә боерды. Всем нашим службам дать поручение соответствующие организации, которые работают с этими препаратами, должны начинать работу, тем более понимая, что буквально с субботы-воскресенья мероприятия, связанные с празднованием 1 мая, потом плавно переходим к 9 мая. Ял көннәрендә шәһәрдәшләрнең күбесе парк һәм скверларга тартылачак. Шуңа күрә толпан һәм тышканнарга каршы эшкәртү эшләрен май бәйрәмнәренә кадәр төгәлләү бурычын куйды Наил Мәхдиев. Исегезгә төшерәбез, узган ел толпаннардан 1000гә якын кеше зыян күрде. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Яр Чаллыда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгын билгеләп үтәргә әзерләнәләр. Чаралар шәһәрнең 3 районында узачак. 11 сәгать 30 минутта Чаллы халкын Комсомол районында, 12дә Автозавод районында көтәләр. Биредә солдат боткасы кыр кухнясы оештырыла, бәйрәм программасы турында тулырак алдагы материалда. Гадәттәгечә Яр Чаллыда җиңү көнен бәйрәм итү иртәнге сәгать 9-да Муса Җәлил һәйкәле янындагы митингтан башлана. Шул ук вакытта Родина Мать мемориаль комплексы янында мактаулы каравыл сменасы да бар. Ә ярты сәгатьтән соң хор чыгышы көтелә. В 10 часов торжественный парад. В параде традиционно примут участие гарнизон пожарной охраны Федеральной противопожарной службы по Республике Татарстан и отдела надзорной деятельности. Парадные расчеты военно-патриотического подразделения «Каскад», набережной Шеменского политехнического колледжа,
учащихся кадетских школ. Парадның иң югары ноктасы мәңгелек утка чәчәкләр салу. 2 еллык тәнәфестән соң үлемсез полк йөреше яңадан торгызылачак. Беренче тапкыр чараны пандемия аркасында гамәлдән чыгардылар. Икенче тапкырда ул онлайн форматта үткәрелде. Каждая семья может опубликовать воспоминания о своем ветеране, его боевом пути, семейные фото и видео на сайте городского совета учащихся, в шествии, которое начнется в 16 часов. Үлемсез полк театральләштерелгән тамаша башлана торган мәйданга кадәр барачак. Кичке сәгать 9-га кадәр концерт программасы планлаштырылган. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгын бәйрәм итү фейерверк белән тәмамланачак. Якты утлар 21 сәгатьтә балкыячак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Җиләк җимеш һәм декоратив культуралар, яшелчә үсентеләрен, декор элементлары һәм башкаларны күрергә генә түгел, Строй Экспо Татарстан 2022 форумы кысаларында аларны сатып алырга да мөмкин. Җиләк җимеш питомниклары һәм төзелеш тармагы вәкилләре яңа һәм иң яхшы товарларын әзерләгән. Территорияләрне төзекләндерү, ландшафт дизайн 2022 күргәзмәсе, бакча йорты, беседка, теплица карау, көч архитектура формалары, ландшафт дизайны өчен пластик эшләнмәләр, шулай ук ашламалар сатып алу өчен менә дигән мөмкинлек. Большой ассортимент плодово-ягодных декоративных культур. Продаем от 1 года выращены, значит, они в контейнере с землей. Это приживаемость уже 100%. И через 2 года они уже будут плодоносить. Это яблони, груши, сливы и все остальное. Ландшафт дизайн, пожалуйста, зелени очень много привезла. Туй красивых, многолетних, самшитов, магонии, пионы деревовидные, гортензии. Очень много красивых цветов многолетних. Малина дерева, значит, отростки не дает, не колючая. Высота 2 метра, 2,20 у нее. Привезли много всего интересного, а именно плодовые саженцы, декоративные, розы, груши, яблони. 27 апрельдән 1 майга кадәр Экспокама күргәзмәләр үзәгендә төзелеш һәм заманча дизайн индустрия базасы казанышлары белән танышырга, шулай ук үсентеләр һәм бакча кирәк-яраклары сатып алырга мөмкин. Иртәгә Рамазан айының 27-нче көне. Сәхәр ашауны төнге 1 сәгать тулырга 8 минут кала тәмамларга кирәк. Ифтар вакыты 8-нче 2 минутта. Ураза гаетен бәйрәм итү 2 майда шәһәребез мәчетләрендә иртәнге сәгать 7-дә бәйрәм вагазы белән башланып китәчәк. Вагаздан соң 7 сәгать 30 минутта гает намазы укыла. Коронавирус инфекциясын булдырмау максаттан Чаллы мөхтәсибәте шәһәрдәшләренең мәчетләргә шәхси намазлык һәм битлек белән килүләрен сорый. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжменвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Приглашаем на зеленую неделю саженцев, рассады и инвентаря с 27 апреля по 1 мая. Выставочный центр «Экспокама».